Һәр кемгә туган җире газиз һәм кадерле. Аның шулай икәнен дәлилләп, Апас якташлар җәмгыяте оешуларына 30 ел тулуга багышланган бер күрешү үзе бер гомер кичәсен уздырды. Шыгрым тулы мәдәният сараенда Апаслылар шатлыгын хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда уртаклашты. Бик еш кайтып йөрерим, юлларыгыз апасны дип шаяртыбрак язган булган. Элек безнең танылган шагыйрәбез Гөлшат Зәйнәшева Апас районы турында. Ә менә бүген аларның юллары да бик әйбәт. Инде якташлык җәмгыятьләренә дә 30 ел тулган. Күрәсезме, монда бик күп күргәзмәләр, китаплар һәм бер якта рәсемнәр, икенче якта кул эшләре. Һәм мин дә Апас районыныкы булдым. Менә шушындай һәрбер кешегә бик матур күкрәк тамгасы бүләк итәләр. Бәйрәм рухы ишек төбеннән үк биләп ала. Аннары киң колачлы якташлар күргәзмәсе күңел биреп, ныклап әзерләнгәннәре күз алдында. Бүген безнекеннән белән Апас районында туып, үсеп, төрле сәбәпләргә чыгып киткән Апастан Казан шәһәрендә төпләнгән безнең 16 меңнән артык якташларыбыз яши дигән сан бар инде. Менә алар бит инде Казан шәһәрендә һәрберсе инде кайтып тайрый алмыйлар. Аларның теге нигезләрдә кайберләренә юк. Менә без шу якташларыбызны барлап, топлап, санап тора торган оешма. Үзебезнең офисыбыз бар, теләгән кеше анда килә, шатлыгы белән бүлешә, хәсрәте булса, аның белән уртаклаша. Без инде шайтып оешма булып эшлибез. Беренче тапкыр Апас районында туып үскән якташлар 1993 елның апрелендә җыела. Бу очрашуны күренекле журналист, ул чакларда Шәһри Казан газетасының баш мөхәррире булып эшләүче Хәлим Гайнуллин җитәкчелегендәге инициатив төркем оештыра. 300ләп кеше катнашкан бу җырлы биюле җыенда Апас якташлык җәмгыятен оештыру турында карар бер тавыштан хуплана һәм җәмгыятьнең беренче президенты итеп Шәүкәт Кәлимуллин сайлана. Соңрак аны Мансур Мифтахов алыштыра. Иҗтимагый эш дилбегәсе Азат Хәнифәтуллин кулына да күчә. Бер ара шулай булып киткәйме? Бу җәмгыятьләр, якташлар җәмгыятьләр бер кемгә кирәкмәде. Номинальныйны булдылар. Зур рәхмәт Агзам Самат Губайдуллинга. Ул менә шушыларны урында диләр, конкурста билгеләп, урыннар билгеләп, аларга премия билгеләп, улан яңартан күтәреп җибәрде бөтен алдында. Бөтен тегенчеләр җәмәгатьчелек алдында билгеләнде. Рөстәм Нургалиевның булышлыгы белән сүздә юк. Чыннан да, якташлык җәмгыятьләренең координацияләү советы төзелү аларның эшчәнлекләрен җәелдерүгә зур этәргеч бирде. Ел сайын якташлык җәмгыятьләре арасында узган конкурста Апас районы беренче эшлектә. Менә инде алар Апаслар гомумән бик актив халык. Республикабызның бөтен җәмәгать эшләрендә дә бик актив катнашалар. Баскан җирдә ут чыгара дип әйтәләр тырыш һәм уңган кешеләрне. Мөгаен ул иң әүвәл Апаслыларга карата әйтелгәндер. Менә инде үзебезнең Апас якташлык җәмгыятенең китабын чыгардык Апас районы мәчетләре турында. Анда 73 авыл керде. Һәрбер авылдагы мәчетнең тарихларын язылды. Бүгенге көндә дә менә монда күреп торасыз, шәҗәрәләр бик күп, 50дән артык шәҗәрә килде һәм без аларны бүген шушы бәйрәмдә матур итеп катлаячакбыз. Якташлык җәмгыяте оештырган бәйрәмгә үз шәҗәрәсен алып килүчеләрнең кайберләре 20 буынны барлаган. Biz менә бүген бирегә үзебезнең әниебез ягыннан Байкиннар шәҗәрәсен алып килдек, сезгә тәкъдим итәбез. Бу шәҗәрәбезне төзү инде безнең иң зур хыялыбыз иде. Мәгълүм булганча, халыкны аның шәхесләре милләт итә. Аллага шөкер, шундый зур үрләргә менеп барабыз. Апасыбызны бик каты яратабыз, андагы халыкны, андагы табигатьне, андагы шәхесләребезне, ул бит инде Апас төбәге шундый шәхесләрне биргән төбәк Сара ханым Садыйкова, Шәфкать Галиев. Бу исемлекнең әле башыгына. Алар арасында республика прокуроры булып эшләгән Кафил Әмиров, академик Рәшид Исламшин да, Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәләхов та бар. Галимнәр, укымышлылар бик күп. Бу төбәккә күрәсең кайчандыр бик борынгы заманнарда акыллы, шибәр, гаяр ирләр килеп урнашкан булгандыр. Менә без инде шуның балаларының нәселләренең бер җипләридер инде. Шуннан калган җипләрне. Ничек кенә булса да ватан һәм әни бер була. Безнең өчен бик якын һәм бик кадерле ул бу Апас районы. Якташлык җәмгыяте эшчәнлегенең елдан-ел үсә баруына, олы, урта һәм яшь буынның бердәм булып кулга-кул тотынып эшләүе тәэсир итә. Беренче тапкыр килеп кергән идем, барып карыйм әле дип. Шуннан бирле әле һаман шушы җәмгыятьтә йөрим. Чөнки монда дуслашасың, аралашасың.
кешеләрне юбилейлар белән котлыйбыз, гуманитар ярдәм итәбез, аннары бөтен акцияларда катнашабыз, үлемсез полк мәсәлән, ярдәм янәшә акцияларында. Күргәзмәләр үткәрдек, концерт әзерләдек. Бу мөгаен республика районнары арасында менә Апас ул яктан да менә күңелгә горурлык тудыра торган шушы якташлар җәмгыяте булу белән дә үзебезнең Апас икәне булу белән дә чынлап та горурланасы гына килә. Шулай ук Апас ягы, Тау ягы авыл хуҗалыгы төбәге. Якташларын сыйларга ни генә алып килмәгән уңган хуҗабикәләр. Апас районы бит инде шушы авыл хуҗалыгы районы буларак менә үзебездән эшкәртелгән нидән Оллар килдек, каймаклар килдек. Менә бүген генә чыгартылган каймакны кайнатып, әйбәтләп алып килдек. Инде халык бик яратып алды. Апас районын күп милләтле төбәк дип әйтеп булмаса да, булганнары бик дус, тату яши. Апас районы шәп деребиде юрадар. Мы любим Апасовский район. Без Апас районын яратабыз. Апас якташлык җәмгыятенә 30 ел тулу бәйрәменә кул эшләреннән үзебезнең гореф-гадәтләрне чагылдырган күргәзмә әзерләп килдек. Үзебезнең районны яратабыз, горурланабыз. Горурланмасалар, әнә шулай зал тутырып килерләр идеме? Ул кичтә Ленин мәдәният сараеның концертлар залында алма төшәрлек тә урын юк иде. Апас районы тарихын чагылдырган театральләштерелгән тамашадан соң район башлыгы Айрат Җиһаншин якташларын сәламләп, уртак эшкә алга табада уңышлар теләде. Якташлык эшчәнлегенә үз өлешен кертүчеләрнең берсе дә читтә калмады. Сәхнәгә чакырып, рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Бик тәэсирле очрашуны әле кайта-кайта искә алыр апаслылар. Очрашулар ешрак насыйп булсын, чөнки ул якташларны тагын да ныграк берләштерә. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.